Бүген Россия матбугаты көне. Шул уңайдан Татарстан дәүләт советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин масса күләм мәгълүмат чаралары хезмәткәрләрен һәм ветераннарын котлады. 2021 ел республикабызда туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы дип игълан ителде. Татарстанда 170-тән артык милләт вәкиле яши. Масса күләм мәгълүмат чаралары өчен бу киң аудиторияне шушы халыкларның тарихы, үзенчәлекле мәдәнияте, тел байлыгы, күп гасырлык традицияләре һәм гореф-гадәтләре белән якыннанрак таныштыру өчен гаять бай мәгълүмат чыганагы. 2021 ел шулай ук 8-нче чакырылыш Россия Федерациясе Дәүләт Думасына сайлау елыда. Алда безне күп санлы иҗтимагый һәм спорт чаралары, халыкара форумнар, конференцияләр көтә. Пандемияны исәпкә алып, әлеге вазгыятьне яктырткан сыйфатлы һәм оператив материалларга ихтыяҗ бар. Медицина хезмәте күрсәтү, дарулар белән тәэмин итү мәсьәләләрен, дәүләтнең социаль ярдәм чараларын һәм аның бизнеска ярдәм итү юлларын объектив һәм үз вакытында аңлатуыгыз бик кирәк диелә Фәрит Мөхәммәтшинның котлавында.